Үзеңне тота білу, тыйнаклык һәм ашау эчү тәртибе турында. Кеше ике төрле була. Игътибарсызы һәм игътибарлысы, яки акыл белән эш итүче, барлык эшләрне дә мәгълүм бер тәртип белән башкаручы зат. Игътибарсыз кеше вакыты туры киләме, юкмы, аны карап тормыйча, үзенчә эшләргә керешә. Әмма игътибарлы кеше бер эшне икенчесе белән бутамас. Шуңа күрә андый кешенең барлык эшләрендә дә тәртип була. Барлык эшләрнең башында ризык тора. Ашарга гаиләң, якыннарың белән бергә утыр. Ризыгыңны ашыкмыйча гына, үзең белән бер табында утыручылар белән сөйләшә аша. Әмма башыңны иебрәк утыр. Табындашларыңның ризыгына карама. Кеше кулындагы ризыкка карап утыру әдәпсезлек билгесе санала. Хикаят. Бер вакыт Сахиб Исмагыйль исемле бер кеше үзенең дуслары һәм карындашлары белән мәҗлестә утыра иде. Араларыннан берәү кулына бер кабымлык ризык алды. Аның ризыгына бер чәч бөртеге ябышкан иде. Сахиб Исмагыйль моны күрде һәм: "Әй фәлән туганкай, кашыгыңдагы ризыкка бер чәч ябышкан. Шуны алып ташласаңчы", диде. Ул кеше кашыгын куеп, торып, чыгып китте. Сахиб Исмагыйль исә аны кире алып кирергә боерды. Күпмедер вакыт узгач, кунакны кире бурып алып кайттылар. Сахиб Исмагыйль сорады: "Я туганкай, ашыңны ашамыйча нигә чыгып киттең?" Теге кунак: "Минем ризыгымдагы чәчне күргән кешенең ашын ашап утыру дөрес түгел", дип җавап биргәч, Сахиб Исмагыйль бик уялды. Эй улым, мәҗлисеңә килгән кешеләрне озак көттермә. Кешеләр җыелып бетмәс борын табынга аш куярга кушма. Ашаган вакытыңда үзең белән генә мәшгуль бул. Кеше ашап туктагач, табындагы ризык бер кадәр вакыт куелган урынында калсын. Аннан соң гына җыеп алырга ярый. Игътибарлы кешеләрдә ике төрле булалар. Бәгъзеләре табактагы ризыкны беренче булып үзенә ала да, аннан соң гына башкаларга тәкъдим итә. Икенчеләре исә иң әүвәл ризыкны башкаларга тәкъдим итә һәм аннары гына үзенә ала. Беренчесе сәясәтчеләргә хас гадәт. Әмма икенчесе юмарт һәм киң күңелле кешеләр гадәтедер. Бер артлы төрле ризыкларны китертеп, аларны ашыгып кире җыярга кушма. Чөнки берәүләр бирелгән ризыкны тиз ашасалар да, икенчеләре әкрен ашыйлар. Алар барысы да бер тигез ашап туйсыннар. Әгәр синең каршыңда затлы ризыклар булып, башкаларның алдында булмаса, ул ризыкларны бүтәннәргә дә тәкъдим итү ярашлы булыр. Табын янында кашларыңны җыерып, сөмсерең кыелып утырма. Аш хуҗасының ризыгын уңган, уңмаган, яисә ашының тозлы-тозсызлыгын тикшермә. Табында ризыкны тәнкыйтьләү бер дә килешми. Әй улым, ашау тәртибен белдең, ә хәзер шарап эчү тәртибен дә бел. Чөнки аның да үз урыны, тәртибе, кагыйдәсе бар.